Шушы яктан, шушы туфрактан без читтә йөрсәк, шуңа күрәдер, чишмә чыңлап, өянкеләр елап, таллар җырлап, төшкә керәләр. Шушы яктан, шушы туфрактан без шушы җиргә дәшеп кайтырга, таллар җырлап, чишмәләре чыңлап, өянкеләр зурлап чакыра. Туган якка кайттым әле менә, сагындырган читтә гел йөреп, хәтирәләр уяу һәр кырыктан, бала чагым чыга йөгереп, иянкеләр һаман шул икәнләр, кычканнар һаман шул икән, күршеләргә сәлам бирим дисәм, кемнәр исән, кемнәр юк икән. Туган җир, туган туфрак, һәр кеше өчен иң изге, газиз җирләр. Кеше туган ягына кайткач, бүтән бер җирдә дә тапмаган рәхәтлек, ям һәм наз таба. Кайда гына китсә дә ул туган җирен сагынып яши, аңа багышлап җырлар яза. Туган якны кем сагынмый, кем юксынмый, шул якларга өзелеп карап, кем үксеми. Көндә кайтам уйларымда туган якка, моңнарымны көйгә салам сезнең хакта. Туган җир, кыйммәтле инҗенер-җәннәргә, хәтта күк йөзендә балкучы якты кояш белән алтын айга да тиңе булмаган нәрсә ул. Нинди соң ул безнең газиз Әгерҗе төбәге? Ерак җирләргә ургылып агучы елгалары, камышлы зәңгәр күлләре, хәтфәдәй яшел урманнары, дөньяда тиңе булмаган матур табигаты белән дан тоткан төбәк безнең туган як ул. Әгерҗекәй, туган яккаем, йөрәгемә үскән ак каем, болыннарда чапкан аткаем, синең гүзәл җирене тапмаем. Татар дөньясының төн ягы, ишбубыйлы акыл йомгагы, мин чишмәңә бүген иелдем, тарихларга чумдым, күмелдем. Әгерҗе тарихи төбәк. Мәгърифәткә юл ярган Ишбубый мәдрәсәсе генә дә ни тора. Биредә иң беренчеләрдән булып татар телендә дөньяви фәннәр укытыла башлый. Россиядә мөселман хатын-кызлар мәдрәсәсенең нигез башы да монда килеп тоташа. Мәдрәсәне тамамлаучыларга мөгаллимлек шәһадәтнамәләре дә бирелә монда. Мәдрәсә данын бөтен дөньяга таныткан бер туган Габдулла, Губайдулла, Мөхлиса бубыйлар исемен авыл халкы бүген мәңгеләштергән. Урта мәктәп алар исемен йөртә. Чаллыда безнең мәктәпне тәмамлаучы, Ишбубый мәктәбен тәмамлаучы безнең элекке укучыларыбыз күпләр алар. Мин уйлыйм, алар нинди генә өлкәдә эшләсәләр дә, хезмәтләрендә беркайчан да тап төшермиләрдер дип уйлыйм. Чөнки алай эшләргә дә тиеш түгел алар. Изге Ишбубый җиреннән барган кеше кая гына барса да ул бер җирдә дә үзенең йөзенә һәм безнең авылга, мәктәбебезгә беркайчан да тап төшерергә тиеш түгел. Быелгы ел безнең зур юбилей елы инде. 2006 елда сентябрь аенда уйлыйбыз инде мәдрәсәбезнең ачылуына 225 ел тула. Менә бу бәйрәмне, бөек бәйрәмне билгеләп үтүдә сез дә катнашырсыз дип уйлыйм. Чакырып калабыз сезне. Без төньягы татар иленең
bir tomчысы büyük idelнең тирән уйлар, моңлы җырлар синдә таптым. Татар дөньясының төн ягы. Әгерҗе төбәге Таҗи Гыйззәт, Ләбиб Айтуганов, Габдулла Галиев, Рәгъди Хәлитов, Юнус Әминов, Булат Балтанов һәм башка бик күп бөек шәхесләрне бүләк иткән як. Бүген дә җырдагыча гөрләп үсә Әгерҗебез. Урамнар яңара, йортлар төзелә, бер-бер артлы күп катлы заманча кибетләр калкып чыга. Сабыйлар өчен балалар бакчалары, мәктәпләр төзелә. Әле бу уку елында гына 430 бала өчен өр-яңа уку йорты белем ишекләрен ачты. Тимер юлчылар шәһәре буларак дан тоткан Әгерҗе бүген борынгы традицияларны да яңарта. Элек-электән бире дә халык сәүдәгәрлек белән шөгыльләнгән. Хәзер бире дә кеше эшмәкәрлек алга китә. 360 еллык тарихы булган Әгерҗе заман белән бергә атлый. Бу залда якташлар утыралар, алар һәр вакытта кызыксына торганнардыр. Ничек икәнсең безнең туган якларыбызда бүген тормыш дип, мин чын күңелемнән әйтә алам, аларны тынычландыра алам бүген. Әгерҗе шәһәре үзенең республикабыздан иң ерак булуына карамастан, әле ул мин һәр вакытта әйтәм үземнең чыгышларымда Әгерҗе шәһәре ул Россиянең Калининграды кебек, аның бит җир буенча Татарстан җумһурияте белән границасы да юк. Шуның булуына шулай булуына карамастан, безнең Әгерҗе шәһәре һәм районы көннән-көн үсә. Бик күп кенә фатирлар төзедек, булсын ул шәһәрдә, булсын ул авылларда. Бүген районыбыз 95% газлаштырылды. Соңгы елларда районыбызда республиканың авыл районнарында дип әйтергә кирәк, төзелгән юлларның 10%-ның якыны безнең районыбыз территориясендә төзелгән, наверное, халыкка омтылыш бирә торгандыр дип уйлыйм. Яхшырак яшәр өчен соңгы елларда безнең инде демографик ситуацияда районыбызда күп яхшы якка үзгәрде. Үлүчеләргә караганда туучылар да күбәйде. Бу инде әйтә, все-таки безнең халкыбыз омтылып яши, тагы да иртәгә матуррак яшәргә дип. Минем уйлавым буенча безнең якташлар һәр вакытта үзләренең туган якларына кайтып йөриләр, күрә торганнардыр дип уйлыйм үзгәрешне. Күргәч инде күрмәгән кешеләребез чакырабыз кунакка. Һәр елганың шишмә башы булган кебек, һәр кешенең туган нигезе, туган авылы бар. Кайда гына булса да кеше үз авылын җанында йөртә. Оннан хәбәрләр көтеп яши. Аның шатлыгы белән шатлана, хәсрәте белән хәсрәтләнә. Шунда узган чакларны сагынып яши. Күзім йомылғаш искә төшә балачак кеше. Яңагынан иштән чыккан икмәкләр исе. Чәчләреннән сыйпаганы әни куллары. Күңелемә кереп калган әни җырлары. Буранласа кар идем тәрәзәләрдән. Якын нәрсә бармысын көткән күзләрдән. Җылысы тәрәзәдә әни кочагы булган икән әниемнең миндә яшь чагы. Туганың тәрәзәләрен көтәләр микән? Сагынудан әллә һаман елыйлар микән? Өч якта җиде тәрәзә авыл иләре көтәләр мине, көтәләр әни күзләре. Әйе, әти-әни, күрше-күлән, авылдашлар да читтә йөргән балалары якташларының кайтуын көтеп яши. Җомга намазларына җыелган вакытта бер-берсеннән читтәге якташларының хәл-әхвален белешә. Кайгысын ишетсә көенә, уңышлары өчен сөенә. КамАЗ төзелешенә бик күп яшьләр киттеләр, анда урнашып калдылар.
bu avuldan balalar da benim üzümün bir tuğan apam onda yaşay, apamın malayları şunda simya kurup yaşaylar, bik ışatalar Şallı şəhəri, onun tüzülüşləri, onun naturlığı, onun alğa ketişi bilen biz kızıqsınıp durabız indi, gururlanabız. Кишкырын копка төпләрендә утырганда, еш кына хәтер дигәнең үткәннәргә алып кайта. Яшьлек хатирәләрен яңарта. Читтә яшәгән якташлар белән бәйле вакыйгалар аеруча күңел җипләрен тибрәндерә. Сүз артыннан сүз бәйләнә, әкрен генә хәтер йомгагы сүтелә. Шахмат Рафиковичның малайы Илдар, Шаллының башлыгы бит инде, Шаллының башлыгы. Мин мәктәп директоры булып эшләгәндә, ул университетта укыган вакытта җәй көне кайтып, мәктәпне билеп киткәне бар. Ул мәктәпнең уголок славы дип аталадыр инде, дан пишмагы. Менә шул дан пишмагын һәм коридорларны бөтенесен шул кадәр матур итеп бизәп китте ул. Хәер аннан соң ничә еллар вакыт үтте, әле шактый әйберләре бүген дә саклана. Рәхмәт аңар. Әгәр кешеләр бая барса да югалмыйлар, чөнки алар хезмәт сөйшән булып үсәләр. Үзебезнең табигатьне алар яратып үсәләр, аны сакларга өйрәнеп үсәләр. Без бер яктан, бер урманнарының чыршымыратларын иснәгәнбез, бер-беребез белән горурланып, мактанырлык эшләр эшләгәнбез. Язмыш тагын кайчан күрештерер, очрашуны үзебез эзләмәсәк, туганлыкның зәңгәр күперләрен истәлекләр белән бизәмәсәк. Безнең авылдан Шаллыда яшәүче кешеләр бик күп. Аларның әти-әниләре биредә яшиләр. Бишара кайтсыннар. Һәр вакытта безнең ишекләребез ачык. Хәзер самавырны теге күмер салып торасы юк. Һәр вакытта без аларны сагынып көтеп торабыз. Әдәм балаларын гомергә үзен дөнья кочагына үстереп тапшырган туган туфрагы озата бара. Һәм ирексездән син үзеңнең кемгәдер кирәклегеңне тоеп яшисең. Кайдадыр сине көтәләр. Синең кемгәдер хаҗәтең зур. Шаллыда яшәүче бөтен якташларга, авылыбызның картларына, авылыбызның яшьләреннән барча кешеләрнең аларга барсына салам тапшырабыз. Авылларга кайтып йөрсеннәр, әти-әниләре монда зиратта күмелгәннәр, туганнары зиратта күмелгәннәр, шуларның хәлләрен аларга хәерлегә итеп әйләнеп кайтсыннар шушында авылларга, онытмасыннар авылларны. Вакытлары хәлен белергә тиешләр алар. Зиратка барып, зираттан чистап калганда, вакытларында катнашырга бик шат булыр. Безнең авылдан вообще Чаллыдамы, Ижаудамы, Агырҗыдамы кайда яшәгән якташларыбыз. Авылның хәлен белеп торсыннар шул. Таралганбыз дөнья буйлап бәхет эзләп. Җыйналышык көтәбезне туган төбәк. Язлар җиткәч, кошлар да бит кайта туган якка. Ялында кайтам ялан ая, дәрткә кылган сабый чакларга. Бергә уйнап үскән иптәшләрем, кайтыгызчы туган якларга. Туган якның киң кырлары көтә сезне бүгендә. Үзе бәхет икән дуслар, яшә туган илеңдә. Туган якның киң кырлары көтә сезне бүгендә. Үзе бәхет икән дуслар, яшә туган